Biz Лайыш районы Олы Кабан авылына кунакка килдек. Бу матур авылда журналның укучысы Гөлчәчәк ханым Сафина яши. Сез Гагиләйдәге сызыгыз әйдәгез. Без беләбез инде сез безнең Сөембикә журналын бик яратып укыйсыз. Менә күршегезгә бүләк итәсез. Рәхмәт. Без яраткан Азат хатын журналы хәзер инде Сөембикә рәхәтләнеп алабыз, рәхәтләнеп укыйбыз. Бүген без сезнең белән Гөбәдия пешерәбез. Әйдәгез сызыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле хуҗабикәләр. Сөембикә журналын яратып караучы, укучы, яшь ханымнар, туташлар, әбиләр, барыгыз да хәерле көннәр. Мин бик күптән инде Сөембикә журналын яратып укып, бәләкәй чактан ук, ул әле Азат хатын булган вакытыннан ук, әниләр укыганнан ук бик яратып, карап, бик яратып аның рецептларын өйрәнеп барам. Менә хәзер мин сезгә Сөембикә журналыннан инде бик күп еллардан бирле алып укыган, караган Гөбәдия рецепты белән Гөбәдия пешереп күрсәтәм. 100 грамм катык, ул инде 3 аш калагы. 100 грамм каймак, ул шулай ук 3 аш калагы. 1 йомырка. 150 грамм эретелгән ак май. 1 чәй калагы тоз. 3 аш калагы шикәр комы. 1 аш калагы разрыхлитель, или ул 10 грамм. Һәм инде 500 грамм un кирәк безгә. Әгәр инде un җитмәсә, unны яңадан да истәргә мөмкин. Хәзер шулай шушы сыйыклыкны яхшы иттереп булгатып, камыр ясыйбыз. Камыр инде бик үзенчәлекле, бик тәмле килеп чыга. Хәзерге заманда инде Гөбәдия рецептлары да бик күп. Ләкин бу Гөбәдия рецепты бик тәмле, бик тәмле. Шуның өчен мин аны тугрылыклы һәр вакытта шушы рецепт белән әзерләп, семьямны да, күршеләремне дә, туганнарымны да, кем сораган кешегә дә пешереп бирәм, шундый тәмле иттереп. камыр басабыз. Камыр басабыз. Камырыбыз инде безнең бик песочный дибез инде. Песочный татарчасы нәрсәдер? Бик тәмле камыр чыга ул, авызда иреп тора. Камыр каты булырга тиеш. Камыр йомшак. Камырны йомшак кына ясыйм, каты ясамыйм. Камырыбыз әзер менә. Хәзер инде шуны әзрәк яхшылап иттереп басырга, яхшы баскан саен ул шундый яхшылана, үзенчәлекле була, үзләнә. Бик яратам камыр белән эшләргә. Һәрбер ял көннәрендә тәмлерәк әйберләр пешереп балаларымны чакырам, балаларым гел килеп тора. Без инде үзебез, мин тумышым белән Самар өлкәсе, Камышлы районы, Иске Усман авылыннан гомер иттек без иптәшем белән күршегә генә кияүгә чыгып. Аның белән 81нче елны Бөгелмәгә китеп, Бөгелмәдә 37 ел гомер иттек. Бу Олы Кабан авылы Лайыш районына килү безгә әле 2 генә ел. Балалар янына, балалар Казанда булгач, бик карак пенсиягә чыккач, бик карак килдек. Менә инде монда хәзер тормыш итеп, пенсиядә яшәп ятабыз. Шулай әкрен генә. Хәзер инде мин шушы Гөбәдия камырымны җәям. Ымлап әзрәк, шулай йомшак кына иттереп
Мен o камырны пішірем, ярты сағат 40 минутлар пішірем. Яртылы сағатлар ясаймдар енді. Вақытқа қорғаным да yok. Бик ұзақ түгел енді. Әлік енді біздің бөгілме аяқларында бик күбәдия олай yoratып ашамайлар да, yoratып пішірмейлер да еді бірісіңген әйткенде. Әмінда енді қазанда күбәдия неден башқа бір нендей табында өтмей, қазір енді мен бигеректе пішіреп астағып кеттім. Бигеректе бұл рецептіні yoratып пішірем, yoratып ең арада бик көп рецептлар арасында тірілсін пішіріп қарайым. Яңадан шушы рецептіме қойтам. Бик тәмле, бик ауызда әріп тұра. Кімге ұшый, өзі пішіріп қарап, өзі ұшандыр деп ойлайым. Шул хәтлі тәмле шыққанына. Қамырын табаға орнаштырып, гүбәдиянің ішлігін солып жіберем. Ең асқа енді мен қазір 1-2 қолақ рис солып жіберем. Дүге. Дүге, рис дебенде татарша, дүге. Дүге аста болырға тейш. Әзгіне міне 3 қолақ қына. Бір 3 қолақ қына май салып жіберем. Ірітілген майымны. Ірітілген майым мен бітіргеш 200 грамм ірітілген май салам. Бітәлі менің. Май, ненде май? Май, ауыл майы. Ақ май. Ақ май. Ақ май. Қазір енді қыртны салып жіберем. Қыртны тоже сатып аламын. Ауылдан. Өзлері ясаған. Яқшы. Тәмлі қыртлар. Ішлік үшін бізге 2 стакан қырт керек. 1 стакан дәге, 1 стакан езем, 4 көкей, 200 грамм ақ май, ірітілген ақ май, ірітмәсәң дә яры пластинкалар белән салып җибәрсәң дә, 1-3 қашык тагын шекер қымы. Менә, шулай иттереп, қырттан соң хәзер салам инде мин дөгенә. 1 стакан дегене олдан әзірләп қоям. Оны қойнап тұрған суға салып бірнеше минут қойнатам. Енді неше минут қойнатам, әзгене тұз салам. Йортылаш пішкеншеге хәтлі иттереп пішіріп қоям. Ondan соң оны салқын суда нетіп юып алып, 1-2 қошық сыйық күнбағыш майы салып жіберем. Ябышмасын үшін. Шулай иттереп рисны 1 стакан пішірілген рисны таратам. Хәзер гүбәдия біз істіне 3 қолақ шекер себебіз. 3 аш қолағы. Оның істіне езім 1 стакан. Езімні таратып шығамын. Хәзер инде біз йомырқа салабыз. Дүрт йомырқа. Гүбәдия неше сағат пішә? Гүбәдия 40 минут пішә. Духовка қоясыз. Духовка, электрическая духовка, үсті асты. Үстін астын қоям енді. Бірге езін де кетіре, астында пішіре 40 минутқа қоямын. 40 минуттан соң гүбәдиям пішә. Үстіне май салабыз, гүбәдия біз әзір. Ірітілген ақ майны енді пластинами да салырға мөмкин, но мен көбірек ірітіп салам. Пластинами салсаң, пішіргеш басылып кете. Бек матур болмай.
Біз енді әлі күйеуге шыққанда, мен 81 жылда күйеуге шықтым. Қазір енді менің тұрмыш жолым енді ұзақ. Пенсияларға шыққан кіші. Күйеуге шыққанда енді оғыл баласы болсам да білмейдім, көбәдие пішіреде, тықмашта ясый білмейдім. Қазір енді яшілер, конечно, бик көп білелер, көп білселер де ошу яғына енді ол опытта керек, конечно, тәжірибе де керек. Шының үшін яшілерге енді кеңешім, иртерек нашылай пішіріп қарап, иртерек иренсәң бигрәк әйбәт енді ол. Қазір енді мен көбәдиенің істін ясым. Юқағына иттіріп істін ясымын. Бәлеш қапқашы кебек булмыймы? Бәлеш қапқашы кебегрәк енді де, менә шулай иттереп юқағына аламын да мен қазір қамырына. Юқағына иттіреп җәямын. Көбәдиемнең істі әзер була. Қамыр сары, чөнки овыл көке йомыркасы, овыл майы, шуның өчен сары булып тора. Көбәдиемнең исте матур тигез килсен өчен менә шулай иттереп мен аны тарелка белән кисәм. Көбәдиенең истенә урнаштырам. Һәм көбәдиенең кырыйлары минем асылынып тора. Вачы белән кисеп, шулай иттереп чыгып, көбәдияне шулай иттереп тоташтырам. Хамырым бик йомшак, эшләргә рәхәт. Каты булса эшләргә авыр бит ул. Пешкәч тә йомшак камыр йомшак була. Шулай иттереп көбәдиянең истен ябамын. Берләштереп чыктым. Хәзер инде үсенә әзгенә матурлыйм. Матурлар өчен майларым агып чыкмасын дип, аны әзгенә эшкә таба машлайтып биреп чыгамын. Ничек матур була. Шулай иттереп. Әле сез чәчәкләрдә ясыйсыз була. Чәчәкләрдә ясыйм, чәчәк кискечләрем бар. Хәзер калган камырдан чәчәкләр ясып, чәчәкләрне тезеп чыгам. Камырны хәзер менә камырым гөбәдием әзер. Гөбәдиягә хәзер уртасына тишек тишәм. Шулай иттереп, гөбәдияне майлар өчен 3 йомырка сарысы кирәк. Аны әзерләп куйдым. Хәзер шушы йомырка сарысын гөбәдиягә менә нинди матур овыл йомыркасы. Хәзерге вакытта инде бигрәк тә йомыркалар сарылары сап-сары. Шулай иттереп, матур иттереп Салап чыгасыз. салап чыгамын. Калган камырыбызны җәеп, ул камырдан чәчәкләр ясыйбыз, истен бизибез гөбәдиябезнең. Менә минем нәрсә әйтәсем килә. Хәзерге әниләр, әбиләр дияргә инде үзегезнең кызларыгызны, булачак киленнәрне барысын да өйрәтегез. Тәмле ашлар пешерергә, тәмле гөбәдияләр, бәлешләр. Иратның күңеленә шул аш казаны аша барып җитсәң генә. Шуның өчен тырышып өйрәтеп менә балаларыбызны. Мин инде киленемне дә, кызымны да өйрәтергә тырышам. Без бит инде гомерлек түгел. Алар да, әби дә булачаклар, киленнәре дә, кызлары да булачак. Шуның өчен барысын да керен генә шулай өйрәтәм, үзем белгәнне. Үземне дә шулай өйрәттеләр. Тормыш дәвам итә. Шулай иттереп менә хәзер тезеп Нинди чыгабыз. матур була име. Әйе, менә гөбәдияләребезне бизәкләп чыгабыз, матур иттереп. Сез моны кайдан алдыгыз? Кибетләрдә сатыладыр бу чәчәк ясау Бу чәчәк инструменты. инструменты моны нидән дә заказать итеп була, интернеттан да. Ясаган чәчәкләребезне дә шулай ук буяп чыгабыз, йомырка сарысы белән. Шулай матур булсын, кояш кебек балкып торсын. Бигрәк матур гөбәдия. Субханалла. Кунжут сибеп чыгабыз, әкрен генә, әз генә.
Чәчәкнең уртасына гына төшереп. Безнең гүбәдиябез әзер. Без аны хәзер духовкага куябыз. 180 градуска 40 минутка. Минем электрический духовка. Мин 180 градуска куйдым. Менә гүбәдиябез пешеп тә чыкты. Игә хуш исләр таралды. Менә шулай иттереп безнең матур гүбәдиябез әзер. Чәйләрегез тәмле булсын. Шушы Сөембикә журналыннан алынган рецепт белән гүбәдияне пешереп карагыз. Бик тәмле.